Әлхәмдүлилләһи шөкер, Болгар җире быел да мөселманнарны каршы алды. Изге Болгар җыенына чит илләрдән, Рәсәйнең төрле регионнарыннан мөселманнар килде. Алейкум сәлам, рахматуллах, бәрәкәтү. Мин э, Кемерово өлкәсеннән, Новокузнецк шәһәреннән имам хатиб мәчет Чулпан мәчетенең Әнвәр хәзрәт Аширов булам. Э, Ничә кеше килде Әнвәр абый монда? Э, безнең э, зур тегел делегациябез 12 кеше, мөфтиебез Сагир хәзрәт белән бергәләшеп шунда килдек. Шунда безнең бабаларыбыз, безләрне, безләрнең нәселләребез шушы бик фаҗигалы җирләрдә шунда да хәзер ул яңарып килде. Әссәламү галәйкүм вә алейкум әссәлам рахматуллахи бәрәкәтүх. Без Чирмешән районы Бәркәтә авылларыннан классташларыбыз, дустыбыз, яшьлек дустым. Мин Саимә исемле. Минем исемем Фәния. Беренче класстан без бергә. Без бөтен җирләрдә дә гел бергә. Менә җыеннарда да бик күп, бик күп еллар бергә килеп киләбез әле. Мәчеткә йөрибез, әлхәмдүлилләһ. Ничә сәгать килдегез Болгар җиренә? 4 сәгать. 4 сәгать. Армадыгызмы? Юк, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Монда ниндидер рәхәтлек хисе бар. Фәрештәләр бит монда. Монда дога, монда үзебезнең Болгар җиребез, ата-бабаларыбызның җире. Бик шатланып, бик рәхәтләнеп киләбез без монда. Монда авырткан җирләребез дә авыртмый башлый. Бик рәхәт. Я из Африки, он мой друг из Индии. Мы учимся здесь, в России, именно в Йошкар-Оле. Без Татарстанның Җырак районыннан килдек, Әгерҗе районыннан. Бу без инде бу елларны гел көтеп киләбез, зарыгып көтеп киләбез инде. Ел дәвамында шул җитәкчеләребезгә, президентыбызга бик зур рәхмәт. Автобус шыгрым тулы, 43 кеше. Хәзрәтебез Габделкәримгә бик зур рәхмәт. Без инде танышларыбызны, ифтарда танышкан танышларыбызны күрәбез. Көне буе булачакбыз. Безнең апаларыбыз әле менә беренче тапкыр, аларга бик ошады. Икенче елга да планлаштырып торалар, Аллаһы бирса. Инде истәлекле. Без сезнең ниләрегезне карыйбыз, каналларыгызны. Әгәр дә без үзебезнең ата-бабаларыбыз ислам динен кабул иткән җирне хөрмәт итмәсәк, Аны безнең рухыбызны, иманыбызны яңарта торган җир дип итмәсәк, безнең, әлбәттә, киләчәгебез авыр була. Без Шәһри Болгар җирендә. Менә бу җирләр, алар безнең тарихи, үзебезнең ата-бабаларыбыз тарафыннан ислам динен үз иреге белән кабул иткән урын. Монда сугыш белән дә түгел, ниндидер көч белән дә түгел, фәкать үз теләкләре белән ислам динебезне кабул иткәннәр. Әлхәмдүлилләһ, менә без шушынардан чыгып, ата-бабаларыбыздан безгә хәтле килеп җиткән мирас белән дә, шул ук вакытта хакыйкый дин икәнен без аны белеп, шушында киләбез икән инде, аларны хөрмәт итәр өчен, дога кылыр өчен, әйе. Монда безнең 1100 ел элек ислам дине монда кабул иттеләр. Монда сәхабәләр килеп җиттеләр. Шуңа күрә без шуны истә тотып, шунда киләбез. Безнең безнең өчен бик шатлыклы бәйрәм, чөнки монда күпме мөселманнар җыелып, дога кылалар. Мөселманнар җыелган вакытта, дога кылган вакытта кабул була, күп кешеләр дога кылса, шуңа күрә шуңа киләбез шунда. Вәгаләйкем әссәлам вә рәхмәтуллаһ бәрәкәтү. Без Чувашиядән, Тукай авылыннан. Менә шушы изге урыннарга Болгар бабаларыбыз бабаларыбызның изге туфрагына күрергә дип гаиләбез белән килдек. Мин үзем Урмай авылының киенең хакимиятенең башлыгы. Менә минем хәләл җефетем Гөлназ, улым Айзат, улым Камил. Ике балам килмәде әле, алар калдылар, аларның эшләре булды. Менә шунда без былтыр киләлмәдек әйтмим, калган елларны һәр елны килергә тырышабыз. Менә бу изге Болгар җиренә аяк басканда нинди хисләр, уйлар кичерәсез? Ул хисләрне дә әйтеп бетергесез инде. Теге тарихка да кереп китәсең. Тарихны белгәнгә күрә әти-әниләребез безнең тарихчылар иде. Тарихчылар тарих яздылар. Шуңа күрә без бу тарихны э, бабаларыбызның тарихын төптәнрәк беләбез. Шуңа күрә әйтеп бетергесез, йөрәкләрне дулкындыргыч хисләр монда. Әлеге без үзебез дә тарих белән кызыксына башладык. Үзебезнең авыл тарихын өйрәнәбез. Хәзер тирәнрәк инде бабаларыбызныкын, ерак бабаларыбызныкын да өйрәнәсебез килә. Шуның хәтле күңелгә рәхәт. Һәр елны киләбез, килергә тырышабыз. Без Азнакай шәһәреннән Вәлиәхметов Рифкать дигән кеше, пенсионер, иптәшем һәм оныгым. Без монда ел саен киләбез, бер ел да калдырган юк. Үзгәрә, елдан ел үзгәрә. Елдан ел үзгәрә, матурая, халык күп йөри. Вот бүген гел, э, бүген гел чит, читтән килгән кешеләр күп күренеп торалар. Аллага шөкер, һәр елны киләбез. Исемең ничек? Радмил. Без мин Мариалдан. Ә сез? Калининград вилаяты. Тверь. Из Калининграда приехали двое, я и председатель Амир Хазрат. Хәерле көн. Сөйләсәгез иде, ничек анда татарлар яши, гомумән, нинди хисләр кичерәсез Болгар җиренә аяк баскач? Шулай ук инде изге җиргә килгәчтен җирләр белән сөйләшеп тә йөрисең, менә ташлар белән дә кайвакытны. Бик әйбәт, сөбханаллахи. Искә алабыз шул туган як, туган як инде. Бездә дә татарларыбызда бик яхшы хәлебез, дәүләттән ярдәм, кайсы вакытта акча выделять итәләр. Нәрсәгә шул инде гореф-гадәтләребезне итәргә, чтобы проводить наши национальные традиции, национальные кухни, сабантуйлары, дәүләт тогда безгә ярдәм итә. Бик-бик зур эш. Азнакаевского района. Азнакай районыннан. Без СВОшникларның инәләре, туганнары. У меня братишки там служит и муж. Минем бер малаем Украинада не булды, погиб. Берсе раненый кайтты. Монда без почти 5 сәгать килдек автобус белән. Бөтен җир ошады инде безгә, күңелле, тыныч, тыныч, бөтенесен дә карап нитеп, әйбәт инде. Нам понравилось. Да, очень еще раз приедем. Исемем Вәсимә, Шәмсетдин кызы Вәсимә булам. Исәнлек саулык белән. Чаллы шәһәреннән Әнисә апа, Тукай районында яшим бүгенге көндә. Бу изге җир, изге җирдә без башладык 93 елда бер туган Кашаповлар монда башладылар. Мин ул вакытта милли мәсьәләләр һәм дин бүлегендә эшлидерим хакимиятнең. Бик күп ниләр эшләргә туры килде монда. Әле иске мәчетнең бер почмагы гына бар иде ул вакытта. Менә бу яланнарда учаклар ягып, төн кунып, бер елны Азнакайдан 40 корбан сарыгы гына алып килделәр. Мин шуларны өләшеп, группа-группа кешеләр корбан чалып, төне буе аш ашап чыктылар. Менә шул 93 елдан башланган вакыйгалар бу. Шуннан соң Казан шәһәрендә ул бүлекне ачтылар, милли мәсьәләләр дин бүлеген. Һәм шулай иттереп, бу безнең дәүләт күләмендәге чараларга әйләнде. Мөхтәрәм җәмәгать, мосафир намазын укыйбыз. Кирәк ягыз. Кабат. Без сезнең белән шушы чараның иң көтелеп алынган өлешенә күчәбез. Һәм дә без сезнең белән шушы бу ел инде безнең президентыбыз тарафыннан Россия Федерациясендә гаилә елы игълан ителде. Һәм дә шушы нисбәттән хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт тарафыннан тәкъдим булды. Вә Нургали улы Рөстәм рәисебез бүләкләре буенча өч гаиләгә алты кешелек хаҗ путевкасы, хаҗга юллама билгеләнде. Һәм дә без сезнең белән, иншалла, хәзер инде шушы юлламаларны кем барасын билгелибез. Без моны бер лотерея дип әйтмибез. Хәзер без монда беркем дә әйтә алмыйбыз, менә шушы барачак. Бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән әйберләр. Болгар җиренә килгәндә э, бик дулкынланып киләм. Безнең бит инде безнең э, әби бабаларыбыз, безнең нә токымыбыз шуннан чыккан, нәселебез. Мин бик дулкынланам, мин бик э, шатмын монда килгәнгә. Бик ошый, шундый зур бәйрәм оештырганнар. Алла рәхмәт яусын барсына да. Шундый дулкынланам. Бүген зур бәйрәм. Без инде монда ел саен киләбез. Безнең районнан бүгенге көндә 60 кешелек делегация килде. Без инде район башлыклары һәрвакытта 19 май көнне менә шул җирлектә, Изге Болгар җирлегендә җыенга җыелабыз. Республика өчен бу Рәсәй күләмендә зур бәйрәм инде. Шуңа күрә халык бик теләп килә. Без Яхшы автобусларны куябыз, аларга килергә монда мөмкинлек бирәбез. Монда карарга урыннар бар. Бу тарих, бу Рәсәй җирлегендә, шул җирлектә ислам иңдерелгән, ислам дине кергән урын. Бик әйбәт, бик әйбәт. Оештырылган. Аннары шушындый матур нигә бәйрәмгә Аллаһ Тәгалә дә менә ничек нинди матур теләк бирде. Андый сирәк була бит ул. Әссәламу алейкум. Мин үзем Азнакай районы Әсәй авылының имамы. 16 ел эшлим. Шул дәвердә инде безнең бар эшләребездә күренеп тора. Бар эшләрендә эшлибез, җитешәбез барысында. Монда елда-елда камилләшә. Менә йөрер урыннар теге белә башлагач, гел җайлы йөрергә, кая барырга икәнен. Үзем белән һәрвакыт кешеләр алып киләм мин, аларны менә үрәтеп калдырган идем, менә әле табам йөрим. Киләләр, иншалла, иншалла, монда да. Шушы да йөрүләребездә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булырга насыйп әйләсә иде. Барчасына, барчасына, барлыгына рәхмәт.